Кора крылья.
Шура, спасибо, рады, тамашалар. Шуша, бюле, бізден сахналаштырды, сахнага куйды. Чуваштан татарлары, милли бектарияты рейси, Чуваштан, хэм Татарстанның ат казанар мәдеет хизмәткәре Фәрид Абдулла улы Гыйбатдинов. Юзе. Килесе җырчыбызны монда чакырганчы дуслар шулай әйтәсе килә. Ул да кичкенә генә менә шундый егет булып кичкенә генә егет килде безнең сәнгать мәктәбенә. Шулай ук сәнгать мәктәбендә белем алды, мишәр ансамблендә чырлап биреп йөрде. Ә хәзер инде ул Чуашстан Республикасы Чебоксар шәһәре педагогика университетының студенты дуслар. Сезнең каршыгызда, сезнең алкышлар астына чакырабыз. Азат Фәсхетдинов. Полный зал, оказывается. А он вы сагрался с мэр?
Ес шақлар шыла бит, енді мақыр шақлар. Елігірек ауыларда ақ күтілер бағайды.